Тапшыруыбызның алдагы матур кытлау сәламе Батырева районы Шыгырдан авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Хисамуддинова Миндания Мингали кызына юллана. Бүген 2 июль көнне ул үзенең 65 яшьлек гүзәл юбилеен каршылый. Шушы гомер тантанасы белән ихластан аны сеңлесе Фирдания, тормыш иптәше Илдус, племянниклары Илнар, тормыш иптәше Азалия, Ирек, тормыш иптәше Регина, балалары Карим, Нияз һәм Рияз котлыйлар. 65 ел элек гаиләдә беренче, тәүге гүзәл шәшкәләре булып, әти-әнисенең кызлары, безнең кадерле апабыз дөньяга аваз сала. Аның язмыш китабына бик бәләкәй чактан ук ятим калып, иң олы югалтусын, әнисен җирләү туры килә. Баланы әбиләре тәрбияләп үстерә. Аллы-гөлле генә аның улыгайгач та тормышы бармый. Авыр эштә, фермада хезмәт итә ул. Башларына күп сынаулар төшкән апабыз, улыгайып үз гаиләсен корып, 5 баласын дөньяга китерә. Бердән-бер улы һәм 4 кызы бүгенге көндә аның олы таянышлары. Кызлары Аллага шөкер үз гаиләләре белән яшиләр. Ә инде апабыз лашындай улы Рафаил янында матур гомерен кичерә. Газиз апабыз, котлы булсын синең юбилеең, чәчәк атсын бакча гөлләрең. Ак бәхетләр белән кайгы күрми, үтсен синең алыгы көннәрең. Йомшак күңелле апабыз, җылы сүзләрең, акыллы киңәшләрең, һәр вакыт ярдәмгә әзер булуың өчен зур рәхмәт сиңа. Кадерле безнең, Ходай биргән гомереңдә күпме авырлыклар күтәреп узгансың, сынмагансың, сыгылмагансың. Ә берсеннән берсе шибәр, энҗе бертегедәй балалар үстереп, хәзер шуларның уртасында балкып утырасың. Беребезне дә онытмыйсың. Ә балаларыбыз сине аеруча хөрмәт итәләр. Чөнки син алар белән бергә борчыласың, алар белән бергә елмаясың. Кирәк икән, таләпчән дә була беләсең. Без сине барыбыз да бик яратабыз. Ак күңелле, саф күңелле апабыз. Син бит яшәү яме бирәсең. Сөнми торган якты йолдыз кебек, безгә бәхет, шатлык нуры сибәсең. Без көйләгән хөрмәт бишегендә, тибрәлгәндә сайрар асыл кыш. Син бәхетле, син сөекле, син кадерле диеп апабыз. Сагыш сине урап үтсен һәр чак. Дәрт сүнмәсен йөрәк түреңдә. Балкып янсын бәхет йолдызларың. Аяз, тыныч күңел күгеңдә. Кадерле Миндания Мингалиевна, без дә ихластан алдагы теләкләргә кушылабыз һәм бүләккә җыр юллыйбыз. Güller gülle, jillerde dertini bugün, bar dünyada beyrem günne, senin bir tuğan günün, köngline dert üzütesin, senin her bir tuğar günün, sitsin bəxit gültesin. Tuğan günün, köngline dert üzütesin, senin her bir tuğar günün, sitsin bəxit gültesin. Külkü üzülmesin, sıylı tabınlarında, şey urtalarına bit, ömrünü kalendarında. Tuğanı günün, köngline dert üzütesin, senin her bir tuğar günün, sitsin bəxit gültesin. Tuğanı günün, köngline dert üzütesin, senin her bir tuğar günün, sitsin bəxit gültesin. Yıllar ağa köngüller,
түзетәсен. Синең һәрбер туар көнең сипсен бәхет көлетәсен. Туган көнең, күңелеңә дәрт түзетәсен. Синең һәрбер туар көнең сипсен бәхет көлетәсен. Туган көнең, күңелеңә дәрт түзетәсен. Синең һәрбер туар көнең сипсен бәхет көлетәсен. Туган көнең, күңелеңә дәрт түзетәсен. Синең һәрбер туар көнең сипсен бәхет көлетәсен. Туган көнең, күңелеңә дәрт түзетәсен. Синең һәрбер туар көнең сипсен бәхет көлетәсен. Синең һәрбер туар көнең сипсен бәхет көлетәсен.